Хәерле сәгатьтә хөрмәтле Илеш телевидениесе тапшыруларын яратып караучы дусларыбыз. Эфирдә сезнең хатлардан төзелгән чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Бүгенге тапшыруыбызның беренче котлау хаты Карабаш авылында яшәүче Рәшидә Шайдулла кызы Ризванова өчен яңгырый. Илеш районының таулар куенына сыенып утырган күркәм Иске Аю авылында 1964 елның 19 июнь көнендә шатлыклы вакыйга була. Зәйтүнә һәм Шайдулла Агадуллиннар гаиләсендә көтеп алган беренче сабыйлары дөньяга аваз сала. Алар кызларына Рәшидә дип исем кушалар. Әниебезнең балалык еллары шушы ямьле таулар, урманнар арасында әти-әнисенә колхоз эшендә ярдәм итеп үтә. Ул Краснояр, Андреевка мәктәпләрендә белем ала, бик яшьли әтиебезне очратып, әниебез Карабаш авылына килен булып төшә. Бер атлы 3 балага гомер биреп, безне тәрбияләүгә бик күп көч бирә безнең әниебез. Дәүләт эшеннән дә калмый ул, бик күп еллар дәвамында райпо системасында сатучы булып эшли, аннары мир җәмгыятендә саучы, хисапчы эшләрен башкара. Гомум алганда 35 елдан ашу хезмәт стажы бар безнең әниебезнең. Тормыш булгач авырлыкларсыз үтми шул. Бик яшьли, нибары 26 яшендә әти-әнисез калып, бердән-бер сеңлесе Рәсимә апабызга да терәк булып, әти-әнисен алыштырып, ярдәм итеп яши безнең кадерле кешебез. Илебез авыр еллар кичергәндә әти белән олы йорт тергезделәр. Безгә 3 баласына югары белем биреп, үз олы тормыш корганда да бик ярдәмнәре зур булды аларның. Без аларга иксез-чиксез рәхмәтлебез. Хәзер инде безнең әни 6 оныгы өчен картый, нәни. Бүгенге көндә дә алар әти белән безгә зур терәк. Кадерле әниебез, синең матур юбилеең белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Сиңа күңелебездәге иң изге, матур теләкләребезне юллыйбыз. Әни, син гомер буе туган илеңә, туган җиреңә намуслы хезмәт иттең. Акыллы, ярдәмчел, һәр кешегә игътибарлы, киң күңелле, улы җанлы булганың өчен якыннарың, туганнарың, хезмәттәшләрең арасында абруең зур синең. Рәхмәт, әни, әти белән күпләргә үрнәк булырлык, ныклы гаилә корып, бар канатларыгыз астында безне сөеп, иркәләп, назлап, яхшы тәрбия биреп үстергәнегез өчен. Барлык кылган игелекләреңә, ярдәмнәреңә, безнең өчен üzülеп яшәгәнең өчен сиңа тирән рәхмәтлебез. Син үзеңнең төпле киңәшләрең белән һәр кемгә ярдәм итәсең, күңел җылыңны һәр кемгә җиткерәсең. Кем генә килсә дә, тәмле ризыклы өстәлләр, ачык йөз белән каршы аласың. Инде без балаларың тормышта үз юлыбызны табып, гаиләләр корып яшәсәк тә, сез әти белән һаман без дип янып, көеп яшисез. Сезнең алда без баш иябез, бөтенесе өчен дә зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйсыбыз килә. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, чиксез бәхет, шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әти белән без балаларыгызның, оныкларыгызның кадер хөрмәтен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңның, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың һәм бүген дә моны аклыйсың. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә, йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Зәңгәр күкләр матур йолдыз белән, исле гөлләр белән җир ямьле, йолдызлардан якты, гөлдән гүзәл синең белән туган йорт ямьле. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлап йөргәндә, шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Раил, улларың Ринат, Рөстәм, кызың Гүзәл, киленнәрең Ирина, Эльвина, киявең Руслан, оныкларың Айдар, Регина, Рамазан, Аделина, Ратмир һәм Риана. Туган көнең назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә
Uzak yıllar tağın yeşerbiz Rahmetin zor sina uzak yaşar Bizge bitsin bik zor yuvanış Varıp dalsak durmuş yollarını da Sin var eli bizge tayanış Rahmetin zor sina uzak yaşar Bizge bitsin bik zor yuvanış Varıp dalsak durmuş yollarını da Sin var eli bizge tayanış Rencimeshiyeni üsken şoktan Türlü şoklarımız buladır Yaxşılıklarını bizge birdin Sinden güne ürüne qalğanыбыз Rahmetim zor sina uzak yaşa Bizge bitsin bik zor yuvanış Varıp dalsak durmuş yollarını da Sin var eli bizge tayanış Yaşalıyani bizning üçün Bu biteli ömür urtası Yakınların balaların bilen Köp ömürler bulsun ötesi Rahmetin zor sina uzak yaşa Bizge bitsin bik zor yuvanış Varıp dalsak durmuş yollarını da Sin var eli bizge tayanış Rahmetin zor sina uzak yaşa Bizge bitsin bik zor yuvanış Varıp dalsak durmuş yollarını da Sin var eli bizge tayanış Varıp dalsak durmuş yollarını da Sin var eli bizge tayanış Sin var eli bizge tayanış Hürmetli üyelerimiz Reşide Şaydulla kızı, Zengер ekranlar yanından keterge oşıqmağız әлі. Келесі құтлау хаты да sizning үшін яңғырый. 19 июньдә Карабаш авылында яшәүче сөйкле опам Рәшидә Шайдулла кызы Ризванованың күркәм юбилее 55 яшы тулган көне дип башланып китә ул. Кадерле опам, сиңа ныклы сәламәтлек, озын гомер, иксез-чиксез шатлык, куанычлар, бәхет телим. Җизнәбез Раил Хөсәен улы белән тигезлектә балаларыгызның, оныкларыгызның куанычларына сөенеп, озак еллар бергә яшәргә язсын. Син минем өчен олы терәк, һәр вакыт без дип
минем шатлыгыма сөйнем, кайгы хәсрәтемне үзеңнеке кебек кабул итеп, уртаклашып, ярдәм кулы сузып яшисең. Шуның өчен мин сиңа зур рәхмәтлемен. Үрнәк гаилә булып, 3 балагызга югары белем биреп, тормышта үз урыннарын табырга ярдәм иттегез. Синең кебек улы йөрәкле, кешелекле, изге җанлы затлар сирәк торыл. Киләчәктә дә бер-беребезгә кирәк булып, бергә яшәргә язсын. Без сине яратабыз, хөрмәт итәбез. Син безгә бик кирәк. Төрле чакны күргәнсеңдер, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез булып апа, сәламәтлек белән озак яшә безнең арада. Рәхмәт апам барысы өчен дә, без бәхетле синең яныңда. Син зур терәк безгә авыр чакта, тормыш ямьле тик син барында. Иң изге теләкләр белән Иске Кыргыз авылында яшәүче сеңлең Рәсимә һәм балалар. Хөрмәтле юбилярыбыз Рәшидә Шайдулла кызы, якыннарыгызның изге теләкләренә кушылып, без дә сезне ихлас күңелебездән гомерегезнең матур истәлекле мизгеле 55 яшь тулган көнегез белән тәбрик итәбез. Уңышларның иң зурысын, гомернең иң озынын, киләчәкнең иң матурын, сәламәтлекнең иң ныгын телибез. Сеңлегез Рәсимә һәм кече туганнарыгыз сайлап алган җырлы күчтәнәшне кабул итеп алыгыз. Тигақтарын мин хайлайым, Сүнки улар күңелеңден, Сағылышы бит апайым. Ақ сәскәләр, Түстәренә сафылық яйған, Һинең олы йөрәгеңә, Минең дә хистәрем һыйган. Ак сәскәнең тажыдарыны да, ысык тамсылары уйнай, Яш сылаткан бит алмаңына.